أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Якшәмбе көн 8 август Кояш байгыч башлана яңа ай Мөхәррәм айы һәм дә яңа ел 1443 ел. Бу киң таралган искечә яңа ел түгел. Иске яңа ел да юк, яңа ел да юк. Әкәйтәләр иске календар буенча, яңа календар буенча. Шуңа календар бар, искермәгәндә, ягырмаганда бар. Мөселман календары. Кайчан пәйгамбәрбез Мәккә шәһәреннән Мәдинә шәһәренә күчте. Башланды календар. Бүгенге көндә без яшибез 1442 елда. Ягъни 14 гасыр үтте кайчан пәйгамбер күчте Мәккә шәһәреннән Мәдинә шәһәренә. Инде алган безнең 2021 ел бу вакыйга бәйле Гайса пәйгамбер белән. Шуңа ничек карасак та динле мәкәшә, динсез мәкәшә яши календар белән, календар бөтенесе дә бәйле пәйгамбәрләр белән. 21 ел, 2021 бәйле пәйгамбер Гайса пәйгамбер белән алейхиссалам. Инде 1442 ел әле бара. Ул бәйле Мөхәммәд Мустафа алейхиссалам белән. Шуның өчен кем әйтәләр? Мин яшим һәм дә дәүләт айрым, дин айрым. Дәүләт тә шул календар буенча яши. Без дә шул календар буенча яшибез. Тик 31 декабрьдә күп мөселманнар намаз укымаган яки укыган. Көтеп алалар, балаларына бүләк алалар. Ничек тә булса, барбер шушы шатлык хисен сизәләр. Сөйнешле бер вакыйганы көтәләр. Инде алсак, безнең мөселман календарын кайбер кеше белми дә. Якшәмбе көн, Кояш байгач, сөйнешле көн җиткән кайбер кеше белми дә. Шуның өчен бүген шушы хакында аңлатып үтәргә уйладык. Беренче ай ислам дине буенча ул Мөхәррәм айы. Мөхәррәм сүзе харам сүзеннән килә. Изге ай. Айлар хакында Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән. Һич шиксез айларның саны Аллаһ хузурында 12. Һәм дә аның китабында да, ягъни Коръәндә дә әйтелгән. Аның хакында дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Күкләр һәм дә җир яратылганнан бирле, алар билгеле 12 ай. Ләкин 4-се айрым алар дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Инде Аллаһ Тәгалә шушы 12 айдан 4 айны айыргач, хусуси лаштыргач, махсус 12 айдан 4-се хусуси, махсус айрым айлар. Ул вакытта без әйтә алабызмы? Бу айларны ничек үткән айларны үткәрдек? Шулай үткәрик тә шулай китсен. Ягъни ничек әйтергә? Игътибар итмичә. Буламы шулай игътибар итмичә үткәргә шушы Мөхәррәм айын булмый. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, 12 ай бар, 4-се алар айрым дип әйтә. Арбаатун хурум. 4-се изге дип әйтә. 12-се изге димме, 4-се генә дип әйтә. Әйне Аллаһ Тәгалә сәшле шушы 12-дән 4-сен билгеләп куя, махсус. Ничек әйтәбез? Жирным шрифтом выделил. Инде булай гына карасак, Аллаһ Тәгалә әйтмичә генә үтсә иде, 12 ай бар, һәм булды дип әйтсә иде Коръәндә. Ул вакытта бәлки без әйтер идек. 12 ай, 12-се дә тигез. Ничек Зүл
Кағда айы үтте, башланды да, қашан білмейм, қашан бітті білмейм. Зулхиджа айы башланған иде, хаж белән бәйле, ол да бітті. Үтте, ничек килде шулай үтте. Инде Мөхәррәм айы да килә, ничек килә шулай үтеп китер дигән фикер белән яши алабызмы, яши алмыйбыз. Чөнки бу айны Аллаһ Тәгалә айыра. Айырым ул дип әйтә. Дөньяда да шулай кеше бит ярата айырылырга. Айырылырга сүзен не смысле разделяться, в смысле выделяться. Кеше ярата выделяться. Өйләнгәндә дә, йорт төзегәндә дә, хәтта ашаганда да, ул бит ашамый теләсәнәсә. Матур иттереп аны сервировка дип әйтәләр. Кишерен дә матур иттереп куя, кыярын да, помидорын да чәчкә формасында. Орда-бердә ашамый бит, шулай бит. Выделяет матурлыгын. Монда матурлык хакында гына сүз бармый, монда бара сүз изгелек хакында. Аллаһ Тәгалә аны югары кыла, башка айларга караганда югары. Менә бу инде беренче ай, ул Мөхәррәм айы. Без моны ятларга тиеш, балаларга да өйрәтергә тиешбез. Ничек алар ятладылар? Январь, февраль, март, апрель дип. Беренче ай январь дип. Монда инде беренче ай безнең Мөхәррәм айы. Ул әлбәттә ай, Мөхәррәм айы. Ай белән бәйле. Сүзләре кызык. Мөхәррәм айы ай белән бәйле. Сүзендә дә мәгънәсен инде күрәс. Ай. Кояш түгел, ай. Русча әйткәндә әлбәттә мәгънәсе югала, чөнки русча әйткәндә месяц Мөхәррәм, хотя да месяц. Солнце түгел, месяц. Только месяц дигәндә кешенең сүзе акылына килә, я 30 көн, я да месяц күктәге. Монда да шулай инде әлбәттә ай, Мөхәррәм айы. Бу беренче ай, ул үзгәреп килә ел сайын, чөнки ай көне, айның вакыты кояшка караганда кыскарак. Шуңа ул гел әйләнеп килә. Мөхәррәм айында күп вакыйгалар булган. Элекеге заманнарда бездән алда яшәгән халыкларда, бездә алдан яшәгән кешеләрдә зур вакыйгалар булган. Шушы безнең динебезгә бәйле булган күп мәсьәләләр, күп хадисләр дип әйтә китапта барлыкка килгән. Ай башына, ел башына дип түгел. Бу айда күп вакыйгалар бар. Шуңа бу январь кебек беренче ай, шуңа хөрмәт итәбез алай түгел. Бу айның эчендә күп булган вакыйга. Мәсәлән, иң беренче кеше Адам дигән. Адамның мәгънәсе ул шушы дөньяның беренче слой, татарча әйткәндә нәрсә була слой. Өлеш беренче югары. Ничек моңа әйтәләр, эпидермис, беренче кожа. Ә җирнең беренче өстәге өлеше ул Адам. Гарәп теленнән. Ягъни җир өстеннән эшләнгәч, шушы беренче кеше аңа әйткәннәр Адам. Аның белән бәйле бик күп мөһим вакыйгалар булган. Тик шушы хусусый рәвештә Мөхәррәм аенда. Ягъни җиргә килүе шушы ай белән бәйле. Шушы айда җиргә килә. Җәннәттән куыла дип әйтергә ярамый. Җәннәттән аны Аллаһ Тәгалә кумый. Җәннәттән ул җиргә иңә. Куарлык булса Аллаһ Тәгалә аны җәннәткә кертмәсе. Шуңа ул кумый аны. Язмыш шулай булгач, ул алырга булган, язылган шундый вакыйга, җимешне. Һәм дә безнең тормыш булырга тиеш булган икән шушы дөньяда. Шуңа Аллаһ Тәгалә безгә дөньяга безне җибәрә, Адам кешене, алейһиссалам, без аның балалары. Тик ул туфрактан, ә без судан, кеше суыннан, әти суыннан. Хатта хайваннар да туфрактан. Шуннан соң Адам алейһиссалам шушы җәннәттән җиргә килүе Мөхәррәм аена бәйле.
һәм дә туфан, яғни Нух алейхиссалам вакытындагы суның күтәрелүе. Бу да зур бер вакыйга. Бу да Мухаррам ае белән бәйле. Аннары Ибраһим алейхиссалам, аның була Аллаһның дошманы, Ибраһим алейхиссалам дошманы Намруд дигән Фиргавун. Ул аңа имтихан буларак җибәрелгән бер кеше. Намруд Ибраһим алейхиссаламны имтихан кыла. Ибраһим алейхиссалам да ул имтиханны үтә. Имтиханны хәтерләтсәк, анда була зур бер янгын, зур бер ут ясый. Утка да Ибраһим алейхиссаламны ата катапульт белән шушындай соңгы бер имтиханы. Ул да котыла шушы имтиханнан, шушы Фиргавуннан Мухаррам айында. Нух алейхиссалам да судан, шушы судан котыла бу айда. Адам алейхиссалам да дугасы кабул була, гынагызы кечерелә. Һәм дә гомумән шуларны әгәр ачып салсак, тулысынча санап үтәргә була. Күп мәсьәләләр шушы айда үтәлгән булган. Шуңа бу ай теге күзне читкә куеп, игътибарны алып, читтән генә үткәрә торган бер ай түгел. Менә мәктәптә укыганда искә алгансыз, тарихны укыганда, гел сугыш. Нигәдән тарихны ал? Гел сугыш языла. Укыган кеше нәрсә уйлый, мин белмим, мин укыганда мәктәптә уйлыйдым, бу тарихта сугыштан башка булмадымы икән, бер тыныч вакыт. Ачасында французлар сугышкан, немецлар сугышкан, алманнар сугышкан, белмим анда Германияга барганнар, алманнар белән анда булган мәсьәлә. Гел сугыш уйлыйм. Ни өчен тарихка язмалар тынычлык вакытларын? Хикмәт әлбәттә бар, ләкин язучы сугышны истә калдырасы килә укучы балаларга мәктәптә. Шушы сугыш булды, кабатланмасын дип, нәсәбә дәрес. Ягъни, нинди генә алсак тарихны, күп вакыйгалар тарихка язалар. Кирәкмәгән, анда файдасыз тарихка кертмиләр. Бу ай кереп кала. Мәсәлән, Пәйгамбәр Адам алейхиссалам барлыга килде Мухаррам айында. Җәннәткә керде Мухаррам айында. Җәннәткә керде дигәндә, әлбәттә, аңлыйсыздыр, ул җәннәттә юк иде. Чөнки туфрак бит җирдә иде, шушы дөньяда. Бу дөньядан алды фәрештә Азраил һәм кертте җәннәткә. Шуңа иң әүвәл Адам алейхиссалам җәннәттә юк иде. Җәннәткә аны Азраил фәрештә туфракны кертеп, шул туфрактан Алла Тәгалә барлыгы китерде. Шул җәннәттән чыкканда да булды шушы ай, Мухаррам айы. Бу безнең башлана 8 августта кояш байгач. Шуңа бу беренче көнне үткәрәбез. Зикр, фикр, шөкер белән. Җыелышу, бергә шушы көнне каршылау саваплымы, файдалымы, гөнаһлымы, бидгатмы, аны алда әйтеп үтәбез. Шулай ук бу айда бар тагын бер зур көн, ул да Ашура. Ашура дигәнебез 10 дигән сүз, бу сан. Ашара, Ашура. Ягъни 10-нчы көн, бу да була 18 августта кояш байыгач. Менә шушы көннәрдә булган вакыйгалар Адам алейхиссалам белән бәйле. Качан ул барлыкка килде, җәннәткә керде һәм җәннәттән чыкты. Һәм дә тәүбә кылды. Җимешне капканы өчен нык үкенде, нык кайгырды. Чөнки Алла Тәгалә тыйган иде, ул аны алды. Кайгырды һәм дә тәүбә кылды. Тәүбәсе шушы айда, шушы көндә кабул булды. Хәзер безне алсак,
Без көн-төне дөньяны куабыз. Сирәк-мирәк уйлыйбыз Аллаһны, сирәк-мирәк уйлыйбыз Пәйгамбәрне. Шулай бит. Беркем дә әйтәлми, 24 сәгать Аллаһны кайгыртам, дөньяны вообще уйламыйм, кирәкми дә дөньяда хатында бала. Беркем әйтә алмый. Хәтта бер дәрвиш килсә дә ул да әйтә алмыйчак. Чөнки китапта әйтелә, бер дәрвиш дөньяны яратмаган, дөньяга бирелмәгән, кайгырмаган дөнья өчен кәсендә 3 тиен булган. 3 тиен булган, чөнки ашыга сатып алырга кирәк. Сатып алмыйча син ашыга килми. Шул 3 тиен белән йөргән. Киеме берәү, шкаф юк, безнең кебек тулы кием, машина юк, ат юк, өй юк. Йөри дәрвиш бөтен дөнья буйлап. Бер вакыт 3 тиен югала, менә 3 көн 3 төн эзли тегене. Кайгырып. Читтән караганда уйлыйсың, ул дәрвиш дөньяны яратмый, кендеге бәйләнмәгән, дөньяга бөтенләй кайгырмый. 3 тиенгә кайгыра. Менә шундый вакыйгалар бар. Шуңа без бу көндә Русиканы мимо можем пропустить? Юк, не можем. Бидгатмы? Ничек бидгат, если бу Аллаһ Тәгаләнең иң беренче кешесенең дуасы шунда кабул була. Ул бер ризыкны каба авызына. Без ашаганда кем уйлый, ул ризык халалмы, хараммы? Бар кешеләр бик төпшенгән кешеләр бар. Мәсәлән, мин беләм кешеләрне икмәк алганда әйтә, бу икмәк камыр басучы хатын тәһәрәттә басмагандыр камырны. Мин икмәкне ашамыйм ди. Ярар, син күрәсең, бик алыптан куркасың икән. Юлдан барганда Алла Тәгалә күрсәтә. Мин теләмим аны, Алла Тәгалә үзе күрсәтә. Шымырт үсә. Хоп, шымырт авызына. Рөхсәт сорадымы? Юк. Шымыртаны түгел, без юлдан барабыз. Кыйма, шит кешенең кыймасы хуҗа үстергән шымырт. Ул бара, рөхсәткән. Невзначай, хоп, теге, на автомате. Йотты. Тотып калдымы? Шымыртны бит, мин бит рөхсәт сорамыйча алдым дип. Юк, йотты, и бара. Ул уйламый да. Шымырт бит ул. Харам бит. Рөхсәт юк, харам. Рөхсәт сорамыйча аларга ярамый. Шуның өчен тәүбә кирәкме бәни безгә? Кирәк. Пәйгамбәр көненә 70-80, 100 тапкыр истигъфар кылган. Ни өчен? Безгә үрнәк өчен, безгә дәрес алырга, без тәүбә кылырга тиеш. Бу мөһим мәсьәлә. Шушы көндә Алла Тәгалә гафу иткән. Без тәүбә кылабыз, гафу итәме икән, кабул итәме икән? Бу зур сорау. Һәм дә Ибраһим алейһиссалам да туды. Шушы айда туган. Әгәр дә карасагыз, интернетта бар конвертер, без бит белмибез качан хиҗри буенча туганбыз. Бик сирәк кеше белә. Любой кешедән сора, качан туган, айта, сентябрь, октябрьне әйтә, хиҗри календар буенча әйтә алмый. Ул Рамазанда тудымы, Шәгъбанда тудымы, яки Мухаррам айында тудымы, аны әйтә алмый. Әйтә ул, дүшәмбе тудым мин. Дүшәмбе кайсы көнне? Милади календар буенча әйтә, хиҗри буенча әйтә алмый. Шуның өчен Ибраһим алейһиссалам туган кайчан? Бу айда. Сорау, ни өчен Алла Тәгалә бу айда тудырды? Бу айның берәр үзенчәлеге бармы? Бар, шуңа бу айда туды. Шуңа ул да булды кем? Халилулла. Халил. Бу да зур бер дәрәҗә. Пәйгамбәрләр бик күп. Ләкин пәйгамбәрләр арасында бар югары пәйгамбәр. Аларга әйтәләр, кутуп түгел. Биш пәйгамбәр бар. Аларның аерым бер исеме бар, акылдан чыкты. Шушы 200 мең пәйгамбәрдән аерым 5 пәйгамбәр бар. Аерым. Уйлыйсың, пәйгамбәрләр бер түгелме? Бер түгел. 5-се тагын да өстенрәк. Пәйгамбәр бар да өстен. 5-се тагын да өстен, 100 да югары. Менә берсе даның Халилулла, Ибраһим алейһиссалам. Аларга әйтәләр псевдоним түгел. Эпиграф дип әйтергә була, мәсәлән, Кәлимулла, бу да Муса пәйгамбәр, Рухулла, менә Кәлимулла, Муса пәйгамбәр, Рухулла, Рух, Гайса пәйгамбәр. Менә безнең кем? Ибраһим, Халилулла, пәйгамбәребез, Хабибулла. Менә аларның шушы ниләре бар, эпитет, алары тагын да аерым.
Без сөйләбез кем турында? Ибраһим пәйгамбәр турында. Качан туды? Бу айда туды. Идрис пәйгамбәр. Айрым бер пәйгамбәр башка пәйгамбәрдән аерылып торган, урамда йөргәндә ул бик кайгыртучы булган, кайгырган. Кайбер кеше бит кайгырмый. Ул бара теге. Ашага бар, эшәргә бар булды, яши шулай. Кайгырмый. Пәйгамбәр Идрис кайгыручы булган. Кояшка карап кайгырган. Бу кояшта хезмәт кылучы вазифалы фәрештә ничегрәк анда тора микән дип кайгыра, дуга укый. Я Рабби, ярдәм бир шушы фәрештә. Фәрештә дә аптырый, ничек аңа бер җанлы, нәфесле бер кеше, пәйгамбәр булса да кеше, фәрештә түгел, аңа дуга кыла дип нәрсәшли, килә тегенмен танышып, дус була. Һәм Идрис пәйгамбәрнең тарихын беләсез. Дусы белән инде керә җәннәткә. Идрис пәйгамбәр вакыйгасы шулай. Анда шушы фазиләтләре шушы ай белән бәйле. Һәм дә Нух алейһиссаламны әйттек, кимәсе белән су бетеп тау башына утыру шушы көнгә бәйле. Һәм дә гомумән шушы кыскача әйткәндә шушылай. Хәдисләргә килсәк, хәдисләр бармы? Юкса бу галимнәр сүземе? Хәдисләр бар, әлбәттә хәдисләр бар. Имам Муслим риваятында да килә, Абу Дауд риваятларында да килә. Рамазан айыннан соң булган уразаның иң фазиләтлесе Шәһруллаһ, Аллаһ айы булган Мухаррам айында тотылган уразадыр. Фарыздан соң намазлар иң фазиләтлесе кич намазыдыр. Пәйгамбәрбез ике бер турында әйтә, берсе ураза, берсе намаз. Ни өчен? Нинди элемтә ураза Мухаррам айында һәм дә төнге намаз. Элемтә шунда пәйгамбәр ул Коранның нәрсәсе копия дип әйтергә ничек? Үзе Коран ул үзе пәйгамбәр. Сахабалар вакытында сахабалар утырганда мәчеттә әйтсәләр пәйгамбәр килә, алар улилары пәйгамбәр килә. Ләкин әйтсәләр Коранда әйтелгән, аларның күз алдына килмидер теге киштәдәге китап. Күз алдына киләдер кем? Пәйгамбәр. Аларга пәйгамбәр Коран ул берәү иде. Как теге бер сүрәттә. Кораннан әйтелгән Акимус-салам ва ату-зака. Гел шулай килә. Намаз укыгыз, закат бирегез. Намаз укыгыз, закат бирегез. Гел намаз белән закат икесе бергә килә. Ураза белән дә шулай. Ураза, намаз. Һәм дә пәйгамбәр дә шуны әйтә. Уразаны гына әйтми, намазын да әйтә. Уразаның иң югарысы әлбәттә ул Рамазан айындагы ураза. Кем ураза тота Рамазан айында зур савап ала. Рамазан бер айга елына бер тапкыр. 11 ай буена ураза кайсы иң зурысы, иң саваплысы әлбәттә ул була дүшәмбе. Ягъни 1-нче Мухаррамның көне. Якшәмбе кояш байыгач әзерләнәбез. Иртәнге ашка, сәхәргә кичкен әзерләп куябыз, кем нәрсә ашарга тели, иртән уянып. Һәм дә дүшәмбе көн иртән торып сәхәр ашый, ураза тота дүшәмбе көн. Пәйгамбәр әйтә, иң зур фазиләт Рамазаннан соң Мухаррам айындагы ураза дип әйтә, ягъни 1-нче көне. Намазга килгәндә пәйгамбәр әйтә, иң зур намаз ул фарыздан соң 2-нче урында тора, төнге намаз, тәһаҗҗүд хакында әйтә. Шуңа күрә сез пәйгамбәр дә ничә әйтик, мимо внимания не пропустил. Мимо. Нәрсә әйтә? Подчеркивает ураза. Әлбәттә пәйгамбәр әйтми, ураза айында утырыгыз, чәй эчегез, сок эчегез, анда теләкләр теләгез, җырлагыз, бигез дими. Чөнки пәйгамбәр тормышына карасак, аның безнең кебек шатланган, анда без кайларга йөрибез. Кем балыкка йөри, ял итәргә, кем пикникка йөри, шулай бит, кем сплавка йөри. Бу диндә тыелмаган бу рөхсәт. Ләкин пәйгамбәр тормышында аны күренмәс. Пәйгамбер вакыты булмаган аңа, ул күп вакыт аерган халыкка. Без гаиләгә аерсак, ансы да әлхәмдүлилләh. Чөнки кайбер кеше гаиләсендә аермый вакытны. Балыкка хатын белән барасың дисәң, син дуракмы дип әйтә.
хотя бы гаиләсенә вакытын аерса, халыкка түгел. И то, элхамдулилlah, аңа да сөйнәбез. Шуңа Пәйгамбер әйтә инде, бу көнне ураза белән үткәрегез. Аңардан соң килгән сахабаларның сүзенә карасак, мәсәлән, сахаба Муавис кызы Рубай радиллаһу анха риваят кылам. Шушы Мухаррам айында 10-нчы көн, Ашура көне, духа вакытында, сәгать 9-10 тирәсендә духа намаз укыйбыз. Кем булдыра ала? Шушы вакытында дип әйтә, Мәдинәдә ансарларга Пәйгамбәрбез хәбәр җибәрде. Мәдинә халкына Пәйгамбәр хәбәр җибәрә. Риваят итә сахаба. Кем ураза хәлендә иртән торса, уразасын дәвам итсен. Кем уразалы булса. Кем уразага тормаган булса, белмәгәнме, йоклап калганмы, ураза тота алмаган. Ничектер калган ураза. Ул вакытта шушы көн хөрмәтенә уразалы кебек йөрсен. Уразага ниятләмәгән булса да, уразалы кебек йөрсен дип әйтә. Бу Ашура хакындагы хәдисләр. Сез әйтәсез, бу бит гел ураза хакында, башка бармы хәдис? Әлбәттә бар. Дәвамында бар хәдиснең. Һәм дә әйтә, без моны ишеттек дип әйтә сахаба. Без моны ишеттек дә, соңа без уразата башладык ишеткәч. Һәм дә карагыз, дәвамында нәрсә әйтә? Без кичкенә балаларыбызга ураза тоттырырга тырыштык, намаз укыр өчен мәчеткә үзе белән алдык, һәм дә аларга уенчык ясап бирдек. Безнең көнгә күчсәк, уенчык урынына килә кибет. Кибеткә барып уенчык сатып аласыңмы, яки үзең ясыйсыңмы? Әлбәттә үзең ясый алмыйсың. Хәзерге көндә кем ясап тора уенчык? Сатып аласың да, эше дә бетте. Кем уенчык ясый? Элек булмаган мөмкинчелек сатып алырга үзләре ясаганнар. Ягъни төп максат нәрсәдә? Балага шушы көндә бүләк бирергә дигәнгә максат шушы хәдис. Ничек яңа елда бүләк бирәләр? 31 декабрьдә. Безнең юкмы инде? Бар менә хәдис. Сахаба нәрсә әйтә? Без балаларга уенчык ясап бирә идек. Нәрсәдән? Ризыктан. Аннары елый башлагач ачлык аркасында шушыны бирәдек тә ачлар дип әйтә. Чөнки кечкенә бала бит. Шулай без эшли идек дип әйтә сахабалар шушы Мухаррам айында һәм дә шушы изге айда, Ашура көнендә. Пәйгамбәрбез дә әйтә, кем гаиләсенә, тормыш иптәше, балаларына Ашура көнендә ризыкны киң тотса, ягъни артык юмарт булса. Мәсәлән, кичә башка көннәрне ул алса печенье, апельсин, мандарин, Ашура көндә киңрәк. Печенье кырына тагында шоколад, шоколад кырына тагында торт. Шоколад с шоколадом. Киң эшләсә, киң, настолько щедрый, то есть юмарт эшләсә, ул вакытта Пәйгамбәр әйтә, Аллаһ Тәала аңа да хөрмәт иткән өчен шушы айны гаиләсенә аның ризыгын киң итер. Киң итер дигәндә инде арта. Кем теләми ризыкның артуын, зарплатаның артуын, ашауның артуын? Бөтен кеше теләй. Берәрсе әйтәме? Юк, миңа зарплата әзрәк булса лучше булыр. Андый кеше юктыр ул. Шуңа бер кеше әйтсә, бу нәфес артыннан йөгерү. Юк, бу хәдискә буйсыну. Бу Пәйгамбәрнең хәдисе. Шуңа инде Аллаһ Тәала шушы хәдискә безне лаеклы кылсын. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر.